Мин кабер өчен мәгарә әзерләдем. Остазның гәүдәсен алып китәргә рөхсәт итегез. Рөхсәт алыгыз. Гафу ит, Раббыбызның гәүдәсе артыннан бардык. Кая, ярдәм итим. Тизрәк булыйк, котылу бәйрәме җитә. Гайсәне яңадан күрмәбез микән инде? Туктагыз әле. Сез нәрсә, аның әйткәннәрен хәтерләмисезмени? Нәрсәне? Мин хәтерлим. Исегездәме, 3 көннән соң үледән терелеп торам дигән иде Гайсә. Карагыз әле, ташны этеп куйганнар. Ник исәнне үлеләр арасыннан эзлисез? Ул монда юк. Ул терелде. Исегезгә төшерегез. Ул сезгә Адәм улы гөнаһлылар кулына тотып бирелергә, хашка кадакланырга һәм 3нче көндә терелеп торырга тиеш дигән иде. Тыңлагыз, кабер мәгарәсе ташы этелгән. Раббының гәүдәсе анда юк. Юк. Ике фәрештә, ә киемнәре балкып тора. Ник исәнне? Үлеләр арасыннан эзлисез диделәр безгә. Чынлап. Ышанығыз. Бу шулай. Кабер мәгарәсе буш. Раббыбызның гәүдәсе анда юк. Син ышан безгә.